ят балалар булырга тиеш түгел. Алар бөтенсә безнеке. Ул балаларны жаратып, аларга менә үземдән килгән хәлдә булышырга тырышам. Беренче көннән менә хәзергә кадәр бер көн калдырмыйча килергә тырышам. Шулай тегәбез юрганнар. Менә без монда җири башлагач, безне күңелебез ничек тә тынычланды бераз балалар өчен. Бу көнне уйлап торам айтам. Йөрәгемдә авырта, аягымда авырта айтам. Әллә бар юк айтам аларга, анда бездән авыррак. Без менә тынычлыклаган өчен Алладан җатканда айтам. Эй Алла Тәгаләм, рәхмәт сиңа тыныч төннәрем өчен, якты көннәрем өчен. Айтам, шул балалар безне саклыйлар. Алар өчен айтам, без тырышырга тиеш. Хәл килгәндә менә көч булганда без тырышабыз аларга булышырга. Без вашей помощи не будет победы. Благодарим вас от всего сердца.